Дуслар, ит тарткычларының безнең көн итешебезгә килеп кергәннәрен әле 100 елдары юк. Кемнәрдер бәлки уйлый торганнардыр, безнең әби-бабаларыбыз ит тарткыч аша чыккан, мәсәлән, пилмәннәрне ашамаганнардыр дип. Юк, алай түгел. Безнең әби-бабаларыбыз аннан чыгу юлын тапканнар. Бик ансат кына пилмән ясау ысулын сезгә күрсәтәбез. Аның үз исеме, кызык кына исеме бар. Ул шишвара, чәчвара дип йөртелә торган татарча, үзебезчә пилмән. Моның өчен менә күргәнегезчә туң итне турарга җайлы булсын өчен туң итне вак кына итеп тураганнар башта. Аны һәм менә шушылай тапап дип әйтәбез инде, тапаганнар, бик яхшылап ваклаганнар димәк, һәм шушы вакланган ит өстенә салганнар тагын суган белән сарымсак. Менә шушылай суган белән сарымсак. Һәм аны тагын шушылай итеп бергә тапаганнар. Тәминчә тоз салганнар. Бурыч салганнар. Шулай. Һәм пилмән эшлеге ясаганнар. Безгә таныш булган пилмән эшлеге. Һәм шуны да әйтергә кирәк, итне менә бу рәвешле тапау, ул эшлекне бик йомшак, бик сусыл итә. Эшлек бик тәмле килеп чыга. Дуслар, менә безнең шишвараларыбыз шушылай ясалып бетте. Без аларны хәзер тозлы шулпада пилмән кебек пешереп алабыз.